Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bu bizning Ramazandan soň birinci jumgabız. Allah Taala şu jumgalarыбызны mübarek kılsın. Hamda indi inşallah Taala şu Ramazandan soňky gıybetlerimizni, şulay uky ihlas kılgan izgi gamellerimizni kabullardan kılıp kimete körmesin. Muhterem kardeşler, bugün söyleşip gidesi sözümüz bolar. Allah Taala nasip etse, adam balasına körsetilgen ihtiram turunda. Allah Teala tarafından көрсөтүлгөн ихтирам турында һәм адам баласының кешенең хәле турында. Ни өчен дигәндә, кешене мөгаен иң яхшы аңлаучы бердән бер зат ул да булса Аллаһ Тәгаләдер. Кеше үз үзен дә белми, шулай бит. Мәсәлән, кай вакытта без үзебезне ачып салабыз. Шундый бер кисәк кенә килеп чыга торган вакытларда. Мәсәлән, кай вакытта безгә ошамаган әйбер эшләнә, йөрблар кызып китә, шулай бит. Состояние аффекта дигән хәлгә керәбез дә, бер нәрсәне эшләп куябыз. Үзебез дә сизмичә калабыз. Я булмаса, кай вакытта китаплар укыйсың, телевизорлар карыйсың, тыңлыйсың әйберләрне, үзеңне шундый көчле итеп, шундый бөтен кешене дә яклый ала торган итеп хис итәсең, берәр ситуация чыгып калса куркып каласың. Шуңа күрә дә без үзебезнең дә нәрсәгә сәләтле икәнебезне белә алмыйбыз, кешеләр турында инде әйткән дә юк шулай бит. Кай вакытта егетләр дә кызлар сайлаганда, кызлар егетләр сайлаганда, менә без бер-беребезне өйрәнәбез, яхшырак белергә кирәк бер-беребезне дип маташалар шулай бит. Мондый нәрсәгә безнең бер бабай бик матур әйтте. Мин хатыным белән хәзер 35 ел торам инде, әле һаман өйрәнеп бетеп булмый ди. Шуң шикелле бер вакытта да шулай бит, үзебезне дә кешеләрне дә белеп бетереп булмый. Иллә мәгәр Аллаһ Тәгалә безне яхшы белә. Ул безне барлыкка китергән, җаныбызны, тәнебезне дә, эчке тышкы ягыбызны да. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулай бит адам баласының барлыкка китерүе турында һәм адам баласының аңа карата булган мөнәсәбәте турында булай дип әйтә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи-ллази халакас-самавати вал-арда ва җа'ала az-зулумати ван-нур. Аллаһ Тәгаләгә мактаулар булсын. Ул барлыкка китерде күкләрне һәм җирне ди. Һәм барлыкка китерде караңгылыкны һәм яктылыкны ди. Караңгылыкны һәм яктылыкны. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу җир йөзенең төп кануны. Җир һәм күк, караңгылык һәм яктылык. Бу әйберләр булмаса, тереклек була алмый. Менә шушы принципны, төп нигезне безгә Аллаһ Тәгалә күрсәтә. Мин барлыкка китердем буларның бөтенесен ди. Адам баласы шушы әйберләрнең барлыкка килүен бәйләргә тырыша чираклылык белән. Ягъни космоста йөзеп йөргән бер таш кисәге. Шулай бит. Шул кисәк бер заман үзгәрә башлый. Кояш тирәсенә килеп ябыша. Җылылык барлыкка килә, яктылык барлыкка килә. Анда тереклек барлыкка килә башлый. Каяндыр. Шулай бит. Әкияткә шаган ул әлбәттә, әмма ул шулай күрсәтелә. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин буларны барлыкка китердем. Үзеннән үзе бер нәрсә барлыкка килми ди. Күкләрне һәм җирләрне мин яраттым ди. Һәм мин барлыкка китердем караңгылыкны һәм яктылыкны ди. Мөхтәрәм кардәшләр, караңгылык дигән сүз монда күплек санда, яктылык берлек санда бара. Яктылык берлек санда бара. Чыннан да караңгылык күп булса да, ул бөтен караңгылыкны яктырта бер нур. Бер яктылык яктырта, шулай бит. Бер яктылык яктырта, хәтта менә безнең шушы җир шарын карасак та, җир шарының һәрбер тишегендә күпме караңгылык булса да, бөтенесенә бер яктылык, бер кояш. Һәм инде күңел караңгылыкларын да яктырта бер нур. Ул да булса һидаят нуры. Аллаһ Тәгалә әйтә, буларның бөтенесен мин барлыкка китердем ди. Фуммаллазина кафару би раббихим яъдилун. Ләкин Аллаһ Тәгаләгә ышанмаган кешеләр Аллаһ Тәгаләгә китерделәр башка бер тиңдәшләрне ди. Ягъни бу әйберләрне Аллаһ Тәгаләдән башка кемдер ясаган, кемдер барлыкка китергән, каяндыр килгән дип әйтәләр ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, инде меңәрләгән ел үтте, кешенең психологиясе үзгәрми. Бер караганда без элекеге атта йөргән, арбада йөргән кешеләрдән алга киткән дип әйтәбез үзебезне. Әмма безнең уйлау психологиясе сәләте шул ук. Ул вакытта әйткән булсалар, менә шушы идә торган сын, истукан, шулай бит безгә ярдәм итә дип
Хәзер әйтәбез, нәрсә дибез? Инопланетяннар ярдәм итә дибез. Шулай бит. Аның принципы да үзгәрми. Кешенең психологиясе үзгәрми. Безнең теге iPhone тотканга карап, машинага утырганга карап, безнең психология үзгәрми. Аллаһ Тәгалә әйтә, кешеләр шул ук һаман да әле мине танымыйлар ди. Мин шушыны барлыкка китергәнне әйтәселәре килми ди. Ачыктан ачык мөхтәрәм кардәшләр. Инде Аллаһ Тәгалә әйтә, "Хуаллази халакакум мин тин, thumma qada ajala." Аллаһ Тәгалә сезне балчыктан яратты һәм сезгә үлү вакытын куйды ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне бирде башыбызны, бирде ахырыбызны. Кеше бу дөньяда мин бөтен нәрсәне дә идарә итәм, бөтен нәрсәгә хуҗа дип йөри. Алайсаң син хуҗа булып кара ике әйбергә. Тууыңга һәм үлүеңгә. Менә бу дөньяга килгән вакытта кемнән сорадылар? Туасың киләме син дөньяга дип? Шулай бит. Кемнән сорадылар? Кемдә кул куйдырып шулай бит инде. Операциягә кергәндә кул куйдыралар. Уйла калсаң мин гаепле түгел дип шулай бит. Монда дөньяга килгән вакытта кем сиңа кул куйдырды, беркем кул куйдырмады. Аллаһ Тәгалә сине дөньяга китерде. Син моны контрольлә тоттыңмы бу нәрсәне? Юк. Әллә син контрольлә тотасыңмы үлемеңне? Үлемне дә контрольлә тота алмыйбыз. Аның вакытын Аллаһ Тәгалә әйтә, мин билгеләдем ди. Билгеләнгән бер вакыт. Әйт, ничә яшьтә үләсең син? Әйтегез, менә монда утырган кешеләр шулай бит. Бөтенебез дә инде язып бирәбез хәзер 90, 98, 100, 120, да сюда шулай бит инде һәм башкасы. Кай вакытта мин дә әйтеп куям, әйтәм, минем бер 120 яшькә кадәр яшисе килә ди. Нәрсәгә дигәч, әйтәм, кайбер кешеләрне күмәсе бар әле минем. Теге ансы әлбәттә теге бөтенебезнең дә шулай яшисе килә инде, шулай бит кайбер кешеләрнең кабер өстенә барып биисе килә. Әмма беркем әйтә алмый, кем кемнән иртәрәк үлә, кем кемнән шулай бит инде алдарак китәсен, беркем әйтә алмый. Шуңа күрә дә безнең контрольдә тола торган әйбер түгел бу. Менә бу сиңа кагылган ике әйбер. Туу һәм үлем. Контрольдә тотасыңмы син? Юк. Ә калганы турында мөхтәрәм кардәшләр, инде син үзең уйлап кара ди. Ва аҗалан мусамма индаху. Thumma antum tamtarun. Һәрбер нәрсәнең вакыты Аллаһ Тәгаләдә, һәрберсе билгеләнгән ди, ә сез моңа шикләнәсез ди. Ә сез шикләнәсез ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва хуаллаху фис-самавати ва фил-арди я'ламу сирракум. Һәм Аллаһ Тәгалә ул ди, күкләрдә дә һәм җирләрдә шушы бер Алла ди. Ул сезнең белә яшерен әйберегезне, ва җаһракум һәм ачык әйберегезне. Бер Аллаһ Тәгалә белә безнең күңелдә нәрсә икәнен һәм тышта нәрсә икәнен. Бүтән беркем әйтә алмый. Кай вакытта хатыныңның пешергән әйберне ашыйсың да елмая тәмле дип, ул тәмле түгел шулай. Синең хатының белми бит синең күңелеңдә нәрсә икән. Ул синең белән хәзер инде 18 ел тора, шулай бит. Ә синең күңелеңдә нәрсә икәнен белми ул. Син ай тәмле дип 18 ел буе аның тәмсез боткасын ашыйсың. Ул һаман белми аның синең күңелеңдә нәрсә икән. Әмма Аллаһ Тәгалә тумыштан үлгәнчегә кадәр синең күңелеңдә нәрсә икәнен белә. Ул сиңа хатыныңа караганда, балаңа караганда, якын дустыңа караганда да якынрак. Һәм аны алдап булмый, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгаләдән дә якынрак безнең бүтән беркемебез дә юк. Ва я'ламу ма таксибун. Һәм сезнең нәрсә эшләгәнегезне Аллаһ Тәгалә белә ди. Менә шулай мөхтәрәм кардәшләр, шушы чиксез галәмдә безнең бар бер генә ышанычлы әйбер. Ул да булса Аллаһ Тәгалә. Бүтән безнең ышанычлы әйберебез калмый да. Һәм шушы Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә биргән җирнең үзен дә, күкләрне дә, караңгылык, яктылыкны да, безне яратучы да, үтерүче дә, һәм бөтен әйбергә хуҗа да ул. Менә шушыны безгә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтергә тели. Бөтен нәрсәдән дә ул гына уза. Ә без, мөхтәрәм кардәшләр, бары тик аңа буйсына гына алабыз. Менә бу адәм баласының шушы дөньядагы гамәле һәм эше. Мөхтәрәм кардәшләр, инде әлбәттә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, әгәр дә сезгә уңыш кирәк булса, әгәр дә Аллаһ Тәгалә каршында шушы җир йөзендә яхшы дөрес яшисегез килсә, бөтенесен җиңәсегез килсә ди, нәрсә эшләргә кирәк? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhallazina amanu in tattaqullahu yaj'al lakum furqanan wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil 'azim. Иман китерүчеләр, әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләгә тақва булсагыз, Аллаһ Тәгалә сезгә бирер айыруны ди. Ва яҗгал лакум фуркан. Айыруны бирер сезгә Аллаһ Тәгалә ди. Нәрсәне айыруны?
Аллаһы Тәгаләгә ышанган кешеләр айыра башлыйлар яхшылык белән яманлыкны. Аллаһ Тәгаләгә тақва булган кешеләр айыралар менә шушы ике әйберне. Менә вакытта мәчеттә утырган килеш безгә бик җиңел әйтергә шулай бит. Мәсәлән, тәрәзәдән карыйсың да, о, теге яулык кимәгән, о, менә монысы пиво эчә, аракы эчә, монысыны трусиктан гына йөри бу мужик дибез, тегеләй булай. Безгә алай дип әйтергә җиңел. Ләкин аларның юк Фуркан. Аларның юк Фуркан. Аларның гаибе түгел. Без аларны тәнкыйтьлибез, әмма тәнкыйтьләргә хакыбыз юк. Чөнки аларның юк Фуркан, айыру хисе. Аларның гаибе булай йөрүдә түгел, аларның гаибе Аллаһ Тәгаләгә ышанмауда. Һәм Аллаһ Тәгаләгә буйсынмауда. Һәм шуның аркасында алар айыра алмыйлар. Нәрсә яхшы, нәрсә яман. Син килеп аңа әйтә алмыйсың, ичмә дип. Син килеп әйтә алмыйсың аңа, итәк ки дип, ыштан ки дип. Кай вакытта мәчкә килеп керәләр. Күкрәкләре ачык, бер көнне бер апа килеп керде, унда куллары ачык, күкрәкләре ачык. Кысалардан бөтенсе ачык. Керде дә, менә ди, хәзрәт дуга кылыгыз әле ди. Әйтәм, нәрсә ди дуга кылырга кирәк дигәч, ну ди, Аллаһ Тәгалә минем гөнаһларымны кичерсен ди, простил мои грехи ди, отпустил ди, грехи ди. Чиркәүгә килгән кебек дип уйлады инде ул. Татар хатыны отпустил мои грехи ди, чтобы киләчәктә бөтенесе әйбәт булсын ди, барысы да яхшы булсын ди. Әйтәм, ярар. Шулай бит. Ну, нәрсә дисең инде, шулай бит инде. Дуга кылып чыгарасың. Әмма аның гаибе нәрсәдә? Ул ихлас күңелдән кергән ул. Аңа хәзер әйтеп карасың аңа. Носкиң юк, штаның кыска, лепчигең күренә, яулыгың юк синең дип шулай бит. Була күтенә диеп чыгарга була, проблема түгел ул. Шулай эшлиләр дә кайбер мәчетләрдә, аның белән теге артык церемониясе тормыйлар шулай. Әмма гаиб аның нәрсәдә? Аның юк Фуркан. Ул аны айырмый, белми, аңламый нәрсә икән. Ул үзенең начарлык кылам дип белми ул. Яхшылык эшлим дип кергән ул шулай бит. Начарлык кылам дип ул уйламый, шулай үстергәннәр аны. Аллаһы Тәгаләгә иман китереп тақва булсак, Аллаһ Тәгалә сала безгә Фуркан, айыру хис. Кай вакытта кеше нәрсәдер эшли, я начарлык эшләгәнен аңламый, хәтта мөселман кешеләрдә уларның тақвалыклары юк. Кай вакытта күңел сизә шулай бит, нәрсәдер не то. Нәрсәдер не то дисең шулай бит. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең биргән хисе Фуркан. Аллаһ Тәгаләгә тақва булсак, иман китерсәк, Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең гөнаһларыбызны кичерә. Аллаһ Тәгалә безне бер нәрсәгә дә чакырмый. Ул чакыра безнең гөнаһларыбызны кичерергә. Менә кай вакытта бер яшь кенә егет килде дә шулай ди. Дин кирәк кешене кыл итәр өчен ди. Миңа әйт. Дин кирәк кешене кыл итәр өчен, кеше белән идарә итәр өчен ди. Менә сез муллалар ди, халыкка сөйлисез дин турында ди, кешеләрне кыл итәр өчен, идарә итәр өчен. Әйтәм, гафу итегез. Без сезне нәрсәгә чакырабыз? Муллага хезмәт итәргә чакырабыз. Юк, мин бит сине чакырам Аллага хезмәт итәргә. Әгәр дә мин сиңа әйтсәм, минем бакчама килеп эшләмичә, шулай бит, минем өемдә эшләмичә, миңа бөтен квартираңны, машиналарыңны язмыйча, синең бер нәрсәң дә кабул булмый дисәм, ул вакытта дин кешеләр белән идарә итәр өчен кирәк булыр иде, шулай бит. Мин бит сине чакырам Аллага ышанырга, миңа ышанырга түгел. Аллага ышанырга. Шуңа күрә дә диннең максаты ул кемнедер кыл итү түгел, шулай бит. Ул гөнаһларны кичерү. Юкаффир анкум сайиатикум. Аллаһ Тәгалә сезнең гөнаһларыгызны кичерүгә чакыра ди. Нух алейһиссалам әйтә үзенең кавымына. Аллаһ Тәгалә сезне кичерергә тели ди, шуның өчен чакыра ди. Сезгә бер нәрсә теләми ул. Гафу итәр өчен ди. Гөнаһларыгызны бетерер өчен ди. Шуның өчен сезне чакыра ди. Ва ягфир лакум. Аллаһ Тәгалә сезне гафу итәр ди. Валлаһу зул фадлил газим. Аллаһ Тәгалә зур фазл рәхмәт иясе ди. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең безгә карата булган мөнәсәбәте. Аллаһ Тәгаләгә тақва булып иман китерсәк, Аллаһ Тәгалә безгә шушыны вәгъдә итә. Аллаһ Тәгалә безне яраткан, безне барлыкка китергән, безне белә. Һәм ул бездән сорый бары тик менә шушы әйберне генә. Шушыны гына бездән сорый. Инде шулай, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безгә шушы дөньядагы бик күп проблемалардан чыгу юлын да күрсәтә. Нинди чыгу юлы? Тормышта нәрсә генә булмый шулай. Нинди генә авыр халәтләр булмый. Кай вакытта гаиләдә була проблема, эштә була проблема, бик күп проблемалар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бисмиллаһир рахманир рахим. Ва ма яттақиллаһа ядж'ал лаху
يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Әгәр тақва булсагыз, Аллаһы Тәгалә сезгә һәрбер нәрсәдән дә чыгу юлын бирер ди, һәм көтмәгән, өмет итмәгән җирләрдән сезне ризыкландырыр ди. Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәдән чыгу юлын бирер ди. Тақва булсагыз әгәр дә ди. Гаиләдә проблема бар икән, димәк нәрсәдә проблема? Тақва булырга кирәк. Аллаһ Тәгалә хәл итә. Балалар белән проблема бар икән, тақва булырга кирәк. Эштә проблема бар икән, тақва булырга кирәк. Нәрсәдә генә булса да проблема, димәк тақва булырга кирәк. Кай вакытта кешеләр, мәсәлән, эштә кризис, эштә бетте, акча юк бер кая да, шулай бит инде. Әле бер дус малай инде бурычка батып бетте, шулай. Ул хәзер башка регионда эшли инде, бунда безнең регионда эшләми. Бурычка батты. Сёда киләләр дә миннән акча сорыйлар ди. Кредит ала да бирә, сорагач бирергә кирәк, хәзрәт ди. Сорагач бирергә кирәк ди. Әмма шушы ситуациянең чыгу юлы ул бары тик тақвалык. Тақва булсаң гына чыга аласың. Шайтан белән син шулай бер договор төзеп, килешү төзеп, бу проблеманы хәл итә алмыйсың. Аллаһ Тәгалә әйтә, тақва булсагыз гына мин сезне ди ярдәм итәм ди, һәм көтмәгән, өмет итмәгән җирләрегездән ризыкландырам ди. Һәрбер нәрсәнең дә юлы, мөхтәрәм кардәшләр, тақвалык ди. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шушының кире ягы, Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма яхси Аллаһа ва расулаху фа инна лаху нара джаханнам халидина фиха абада. Әкем Аллаһ Тәгаләгә һәм аның илчесенә гөнаһ кылса ди, аңа карата ди, ул кешеләргә мәңгелек җәһәннәм халарында мәңге калырлар ди. Бетте. Шулай бит. Аларга каршы гөнаһ кылабыз икән, әмерләреннән чыгабыз икән, алар мәңгелек җәһәннәм. Монда башка вариантлар юк. Ягъни монда ничектер уйнап шаярып булмый, шулай бит. Мәсәлән, безнең булган зур галимнәребез, Әбу Ханифа рахимахуллаһ мәсәлән. Без аларны бик каты алар турында сөйлибез. Әмма алар Аллаһ Тәгаләгә каршы һәм аның илчесенә каршы гөнаһ кылмаганнар. Мәсәлән, Әбу Ханифага рахимахуллаһ әйткәннәр, казый булып эшләде. Казый булып эшләде. Менә хәзер сиңа әйтәләр икән, казый булып эшләде, син әйтәсең, юк дисең. Сиңа әйтәләр, әгәр казый булып эшләмәсәң, бер кая эшли алмыйсың. Без всё булды, эшлим. Шулай бит инде. Всё булды, аңлашылды. Әбу Ханифа әйтә, юк ди, эшләмим ди. Аны төрмәгә утырталар. Әйтә, юк ди, эшләмим ди. Эшләмим ди. Чөнки казый булсам, сез үзегезнең хөкемнәрегезне минем аркылы эшләтәчәксез ди. Казый булырга ул каршы түгел, әмма әгәр дә дингә хезмәт итә торган булса, хак, гадел хөкемнәр чыгара ала торган булса. Әйе, тормышта бәлки авырлык кичергәндер, әмма Аллаһ Тәгаләгә каршы чыгарга, аның илчесенә каршы чыгарга ул курка. Монда теге хәзерге акыл белән менә безгә килеп әйтсәләр, бездә бит менә хәзер шулай әйтәләр. Хәзрәт, мин киоскта эшлим, аракы анда саталар. Миңа ярыймы эшләргә? Мәйтәм, юк. Но минем бит башка акча юк эшләргә, эшләү юлы шулай бит инде. Менә. Менә сиңа аятлар шулай. Башка эшләү юлы монда нәрсә турында сүз бар? Аллаһ Тәгалә бирә сиңа. Әгәр дә син аңа каршы гөнаһ кылмасаң. Шуңа күрә күп кешеләр бездә хәзер шундый бер һаманда теге икеле юлда яшиләр. Мәчеткә килә, вәгазьләр тыңлый, чалма, чапан, чыгып китә дә яңадан шул үзенең эшенә кайта. Аллаһ Тәгалә каршында ди, миннән тақва булсагыз ди, мин сезгә ди күрсәтәчәкмен һәм ризыкландырачакмын ди. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең мөхтәрәм кардәшләр, безгә карата булган мөнәсәбәте һәм безгә карата булган ихтирамы һәм без дә аңа карата шушыны күрсәтергә тиешлебез. Мөхтәрәм кардәшләр, инде иншаллаһ русчада сөйләп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня у нас первая пятница после Рамазана. Иногда люди спрашивают, есть ли жизнь после Рамазана. После Рамазана жизнь есть, но не та. Мы это уже почувствовали, да? Уже и мечети немножко такие полупустые. Сразу же, на второй день, так скажем, да? Мечети полупустые. Все вернулись в свои дела, в свои заботы, как будто и не было Рамазана. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, первый признак того, что Рамазан у человека принялся,
это то, что человек после Рамазана продолжает держать пост. Вот это как первый признак, то, что у него пост принялся. Поэтому сейчас такое время, когда мы должны делать дополнительные поклонения, не забывать. Рамазан, дорогие друзья, это пример того, как мы можем провести весь год. Если мы смогли провести месяц таким образом, значит мы можем провести и год таким же образом. Просто надо постараться. Просто надо постараться. Это не просто один месяц, когда ты полностью отдаешься Аллаху, и 11 месяцев, когда ты полностью от Него отдаляешься. Дорогие друзья, Аллах Тааля в Коране говорит: Бисмилляхи рахмани рахим, «Я аюхаль инсан, иннака кадихон иля раббика кадахан фамуляких». Аллах Тааля говорит: «О человек, ты стремишься к своему Господу своими делами, и ты свои дела увидишь». Действительно, когда мы стремимся к Аллаху Тааля, мы делаем какие-то определенные дела, и мы увидим свои дела. Кто стремится, ничего не делает, тот увидит пустоту свою. Кто стремится и что-то делает, тот увидит свои дела. Вот это, дорогие друзья, элементарный принцип, так скажем, перед Аллахом Субханаху ва Тааля. Потому что ведь очень много людей, которые говорят: «Я ищу Бога». Аллах Тааля говорит: если вы ищете своего Бога, Господа, то стремитесь к Нему. То стремитесь к Нему делами. Раз Аллах Тааля велит что-то делать, намаз читать или уразу держать, значит надо это делать. И стремиться с этими делами, и вы, говорит, увидите свои дела. И вы увидите не только дела, но и самого Аллаха Субханаху ва Тааля. Дорогие друзья, также есть очень хороший хадис, говорящий про жизнь после Рамазана. Как нам, в принципе, как мы должны жить? Как мы должны себя вести? Пророк, саллаллаху алейхи сказал. К нему пришел Джибраил, алейхиссалям, и сказал: «Я Мухаммад, агиш ма ши'та, фа иннака маит». Живи сколько хочешь, говорит. Джибраил, алейхиссалям, говорит: живи сколько хочешь, все равно умрешь. То есть, живи так, помни, что умрешь. Все. Вот если у тебя есть это понимание, жить так, как хочешь и сколько хочешь, но все равно умрешь, тогда ты уже не сможешь жить так, как хочешь. Ты уже будешь жить так, как надо. Так, как надо, правильно. У нас нет ни дня промедления, потому что мы не знаем, будет ли следующий день у нас или нет. Может, он будет последний. Поэтому Джибраил алейхиссалям сказал, дал демократию, свободу дал. Так ведь он не настаивает. Живи как хочешь. Живи сколько хочешь. Но помни, что ты умрешь. Все. С одной стороны, дал расслабиться, а с другой стороны, предупредил. Также он сказал: люби кого хочешь. Ты все равно с ним расстанешься. Тоже очень хороший принцип. Да, люби кого хочешь. Все равно с ним расстанешься. Люби свою жену, детей, друзей, но помни, что ты с ними все равно расстанешься. Мы думаем, что наши жены с нами навсегда. Нет. До первого олигарха встреченного. Все потом. Дело не в том, что ваша жена не любит вас, а дело в том, что Аллах Тааля не дает ей этого олигарха. Дело только в этом. Если он встретится, правильно подойдет, то никакой гарантии нет. Никакой гарантии нет. И вы не думайте, что дети ваши с вами навсегда. Это просто аманат, данный вам. Аллах Тааля дал, Аллах Тааля забирает. Может забрать в любой момент. Может забрать так, что женится, например, у меня один друг женился, и все. Теперь, чтобы увидеться со своим сыном, надо взять разрешение у невестки. Все, появился начальник у сына. Куда деваться, правильно? Люби его сколько хочешь, но Аллах Тааля все равно забирает у тебя. Или же он может умереть. И с любым вот так. Мы любим своих друзей, любим своих коллег. Все равно мы с ними расстаемся. Аллах Тааля так ставит все на свои места, что люди, с которыми ты дружил год назад, уже никого сейчас с тобой нет. Даже вот здесь вы сидите, вспомните 5 лет назад, кто у вас были друзья. И сейчас посмотрите, кто с вами дружит, кто с вами сидит рядом. Те люди, которым вы клялись в вечной дружбе, смеялись и наслаждались, их уже нет рядом с вами. Сейчас уже их заменили другие люди, которым вы тоже клянетесь
вечной дружбе и любви, но это все меняется. Поэтому Джабраил алейхиссалям говорит, люби кого хочешь, все равно с ним расстаешься. И делай, что хочешь. И делай, что хочешь, все равно получишь за это награду. То есть можешь делать грехи, награду тоже тебе получать. Можешь делать хорошие дела, награду тоже тебе получать. Как-то у меня заболел зуб. Я назначил встречу со стоматологом. Ну, надо было отменить эту встречу. Мне неудобно же отменять встречу, правильно? Там звоню, я говорю, простите, пожалуйста, извините, я вот не смогу прийти, мне надо ехать в деревню, туда-сюда. Она мне говорит, вы не извиняйтесь, говорит, это же ваш зуб. Если он болит, он же у вас болит, не у меня. Если я его вылечу, я у вас вылечу, а не у себя. Поэтому мне, говорит, все равно, придете вы или не придете. Точно. То есть это же не ей надо, а мне надо. Правильно? Не ему надо, а мне надо. Вот поэтому, дорогие друзья, с нашими делами то же самое. Не Аллаху нужны они, и не его посланнику. Они нужны нам. Поэтому делай, что хочешь, все равно за это тебе получать либо награду, либо наказание. Дорогие друзья, перед Аллахом Субханаху ва Тааля многие люди действительно просто неблагодарны, в том числе и мусульмане. Действительно, мы вспоминаем об Аллахе Тааля в экстренных ситуациях, или же таких больших мероприятиях. Вот показания, так скажем, по подсчетам, в мечетях собралось 45 тысяч мусульман. 45 тысяч мусульман. Это со всеми приезжими, это со всеми не читающими намаз людьми. 45 тысяч человек из минимум 500-600 тысячного города. То есть мусульмане составляют половину где-то Казани. 500-600 тысяч человек. Это нет и 10%. Получается, пришли в мечеть на гаид намаз. Они же приходят только 2 раза в год. Столько количества людей в мечеть приходит только 2 раза в год. Больше они не приходят. На пятнице столько людей нет. На, так скажем, обычные намазы я уже вообще молчу. И сколько же получается у нас постоянно читающих намаз мусульман? Мы же видим на улице девушек в платках, мы видим халяль-магазины и так далее. А мусульман-то, оказывается, соблюдающих всего 3%. Получается, всего 3%. Вот прошел Рамазан, и во время ифтара собрали 10 тысяч человек на арене. Правильно? А в остальных мечетях-то мечети опустели, даже в некоторых мечетях отменили в этот день ифтар, чтобы все пошли туда. Получается, из этих 45 тысяч человек, 10-15 только, которые ходят в мечеть кушать. Не на каждый день намаз, да? А еще на ифтары. Вот, дорогие друзья, Аллах Тааля не зря нам дает вот эти пятницы, Рамазаны, ифтары и так далее. Для того, чтобы мы просто для себя сделали выводы. Подсчитали. Но это число, альхамдулилля, конечно же, увеличивается. Но тем не менее, что большинство людей, даже мусульман, остаются неблагодарными Аллаху Субханаху ва Тааля, как шайтан и говорил. «Калилям ма ташкурун». Ты увидишь, что они мало тебя благодарят. Аллах Тааля говорит: «Я ихаль инсан ма гаррака би раббикаль карим. Аллази халакака фасавака фа'адаляк фи ай суратин ма ша'a раккабак». Аллах Тааля говорит: о инсан, о человек, что ввело тебя в заблуждение по отношению к Аллаху Тааля? Что ввело тебя в заблуждение? Он тебя создал, он тебя сделал ровным, то есть все сделал для тебя ровным, подходящим, и он же все соизмерил. Фа'адаляк. То есть соизмерил, сделал все симметричным. Дорогие друзья, вот, например, представляете, если бы мы сейчас были большими, 35 метров, как Адам, алейхиссалям, что бы мы кушали? Что бы мы кушали? Арбуз вот так вот брали бы, да? И наелись бы вы этим арбузом? Нет. А корову? Так, берешь корову. Что с ней делать, да? С этой коровой. На один зуб. Корова. Поэтому Аллах Тааля сделал все симметричным. Мы маленькие,
но наша еда тоже маленькая. Она нам подходит. Также, дорогие друзья, если посмотреть наше тело, у нас два глаза одинаковых. Наверное, вот если смотрели, видели, когда у людей нарушается симметрия. Одна рука длиннее, чем вторая. Одна нога длиннее, чем вторая. Я видел одного парня, у него не намного, но на чуть-чуть одна нога была длиннее второй. Он хромал. Вот так боком ходит, хромает. Там уже дает специальную обувь на высоких каблуках, подошве. В армию его не взяли. Но тем не менее, то есть когда у человека несимметрично что-то, он страдает из-за этого. Показывали одного человека, у которого язык не помещается в рот. Язык растет. Он растет, а куда ему дальше? Наружу. Вываливается, и вот такой язык торчит у него снаружи. Это Аллах Тааля, он сказал, вот посмотрите, я вот просто уберу контроль, чуть-чуть. Посмотрите, что будет из-за этого. Аллах Тааля говорит, фа'адаляк. Он все это сделал для вас симметричным. Фи ай сурати маша раккабак. И он сделал вас таким, каким хочет. Аллах Тааля нас сделал. И поэтому элементарно мы не должны в нем сомневаться. И не должны перестать благодарить Аллаха Субханаху ва Тааля. Элементарно. Потому что это не наш труд. Это Аллах Субханаху ва Тааля делает. Аллах Тааля в другом аяте говорит, бисмиллахи рахмани рахим, инналь инсана ляфи хуср. Человек в убытке. Человек в убытке постоянно. Все, что мы делаем, это все убыток. Все, что мы делаем, это тленно. Все, что мы создаем, это временно. Все разрушается. Ты пошел в магазин, потратил деньги, убыток. Купил одежду, уже убыток. Ты его за эту же цену продать уже не сможешь. Все в убытке у нас, дорогие друзья. Наша жизнь тоже убывает. Наши тела тоже это убыток. Кроме тех, конечно же, кто верит и поклоняется Аллаху. Илля лядина аману ва амилу салихат. Аллах Тааля говорит. Кроме тех, кто уверовал и делает благие дела. Потому что вот все это он перемещает в ахират. Он перемещает в другую жизнь. Все свои убытки, которые он делает ради Аллаха, это превращается у него в вечность. Дорогие друзья, также Аллах Тааля говорит про человеческую сущность. Аллах Тааля красиво описывает, как человек рассуждает. Бисмиллахи рахмани рахим. وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ إِنَّهُ لَيَأُسٌ كَفُورٌ. Когда мы человеку даем какую-нибудь милость, а потом забираем это обратно, то он становится отчаявшимся и неблагодарным. Действительно, когда Аллах Тааля дал нам, например, ребенка, а потом забрал, мы что говорим? Что это за Бог, да? Что это за Бог, который забирает? Как в одном таком интересном, может быть, слышали, да, притчу. Один человек пришел к парикмахеру постричься. И парикмахер, разговорились они с ним. И парикмахер ему говорит, я не верю в Бога. Я не верю в Бога. Тот говорит, почему же, говорит, вот смотрите, говорит, на улице. Сколько больных, сколько нищих, сколько войн, сколько страданий. Если бы Бог был, всего этого не было бы, говорит. А что ему ответишь? Ничто. Этот человек после пострижки заплатил, ушел и вернулся обратно с одним бомжом. Обросшим таким, волосатым, бородатым, грязным бомжом и сказал, знаешь, говорит, я не верю в парикмахеров. Тот говорит, почему? Я же тебя постриг, вот же я парикмахер, как ты в меня не веришь? Если бы были парикмахеры, то не было бы вот таких людей, говорит. Обросших, волосатых, грязных людей. Они все были бы постриженные. Парикмахер говорит, это же не я виноват, что он оброс, а он виноват, что ко мне не пришел. А этот человек говорит, вот и Бог не виноват, что ты к нему не пришел, а ты виноват. А ты виноват, что ты не пришел к нему, к Богу. Бог здесь ни при чем. Вот здесь то же самое, когда человеку что-то дал Аллах Тааля, человек взял. А когда отнял, он говорит, Бога нет. Все плохо, Бог плохой, Бога нет. Аллах Тааля очень интересно психологически рассуждает в этом аяте. وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي إِنَّهُ لَفَرِحٌ فَخُورٌ. А когда после страданий мы даем ему блага, то он говорит, эти несчастья от меня ушли и становится высокомерным. Понимаете?
косяк по-любому. По-любому косяк. Вроде бы уже Аллах Тааля обратно дает все это, да? Но он не благодарит Аллаха, он становится высокомерным. И вот действительно, есть люди, которые делают плохие дела и говорят, если им говоришь, Аллах тебя накажет, он говорит, нет, Аллах любит меня. Если бы не любил, разве он дал бы все это? Он высокомерным становится. Если бы не любил, разве я б ездил на этой машине, да? Жил бы с фотомоделью там, туда-сюда. Я сколько ворую? Нет наказания мне. Меня с должности убирают, а я в Кипре. Рахадан, да? И Аллах меня любит. Через год обратно возвращаюсь на ту же должность. Люди забывают об этом. А если бы Аллах Тааля меня не любил, этого всего не было бы. То есть он становится высокомерным. Но кроме тех, говорит, кроме тех, кто был терпелив и делал благие дела, вот они, говорит, заслуживают прощения и награду от Аллаха Тааля. Действительно, вот только они, которые терпят в любой ситуации, в любом случае, и делают благие дела, независимо от того, что у них есть, они только заслуживают награду. Вот такого должно быть отношение, дорогие друзья мусульманин. Поэтому, если жизнь после Рамазана, она только начинается. Она только начинается. Аллах Тааля дает милости. Аллах Тааля может их забрать. Это его дело. Аллах Тааля в любом случае, что бы нам ни дал или что бы ни забрал, он не требует от нас этого. Он не требует от нас осуждения. Он требует от нас терпения. Он требует от нас, чтобы мы делали благие дела вне зависимости от положения, времени, состояния. Вот это самое главное, что мы должны делать перед Аллахом Субханаху ва Тааля. وأقول قولي هذا وأستغفر الله غفر لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم والسميع الدعاء.